الله أكبر الله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytdı. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam dini 5 negizden kurulgan degan hem birinci negizi ol şahitlik kılу, kelime şahada aytу yürek bilen. İkincisi negiz ol namaz okuw, üçüncü negiz ol oradahan tutuw hem dörtüncü negizi ol zakatın berew. Eye. Nima ol zakat? Dört etkende Galimdar etkenler zakat huda ul zakka yuzakki tazkiyatan. Tadarta degan hudan sıqqan. Tadarta aqlay degan hudan sıqqan. Tadarta baqlay degan hudan sıqqan. Hem oşu kişi Müslüman kişi mümin kişi öz malın, mal mülketin zakat bilen aqlay baqlay. Hem zakatты öz malından төләй. Безнең халык инде дөрес әйткәндә күп ошыны закатты булай садака менән бутай. Хайр садака менән. Хайр һәм садака ул бер күз. Закат ул айрым. Ул ислам диненең нигезе һәм закаттан үз закат төләүдән үз тәртипләре бар. Үз тәртипләре бар. Мәсәлән, закат мал мөлкәт нисапка тиклем җитәргә тиеш. Ягъни, димәк, тәгаенләнгән микъдарына барып җитәргә тиеш. Хайр садака ул бер вакытка ла ул бәйләнеш булмайса һәм bir nigələ tərtib bulmaysa, tərtibkə halınmaysa tülənə. Xeyr sadaqağı hər vaxtda kişi tiləyən saxta tüləy ala. Birə ala xeyr sadaqanı. Xeyr sadaqanı kişi birə, zəkatdə kişi tüləy. Buna ayırmaha şu. Xeyr sadaqanı kişi birə, zəkatdə öz mal mülkətindən ul tüləy. Hem Allah Teala şayet bizge emir etken kuşkan öz mal mülketten zakat tölerge. Hem hürmetli cemaat bizim cemaatта inde küp kişi var o şu zakat tölevde bütün neyde kabul edilmeyenleri var. Namaz okuy orada tuta ama lakin zakat tihak zakatın tölemey hem tölegehele kilmey. İyi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anın ölümden hun, anın kitevinden hun şu dünyalıktan qayhı kabileler, bay kabileler zakat tölevden baş tartkanlar. Hem Abu Bakr, Peygamberden en yakın dostu hem birinci Müslümanlardan halife emiri o şu kişiler menen köreşken, huğuşkan. Hem ni üçün bu kişiler men huğuşkan, köreşken. Çünki alar zakattä tölemeneler, hem zakatты farz dip hanamanılar. Hem Allah hem Abu Bakr hem sahabeler o şu kişilerde o şu kabilelerde alar mürtad dip şunday hüküm çıgarganlar. Abu Bakr hem sahabeler alar bit galimdar. Peygamberde көргәндәр, анын яшәү рәвешен күргәндәр, Пeygamber Muhammed aleyhisselam менән булгандар, анын динен аңлагандар. Закат түләү ул намаз һамак. Закат түләү ул орада тоткан һамак бер гыйбадат. Әгәр дә инде кеше фарызлыгын, кирәклеген инкар итһә, закат түләүдән аш вакытта ул мөртәд була ла куя. Шуның өчен Монда уйланырга кирәк. Без ошо хөкемгә төшмәнек микәнен. Ошондай шикле хәлдә йөрмәйбез микән? Шуның өчен үз мал мөлкәтләребездән иншалла закат түләргә тырышырга тиешбез. Алхамдулилlah. Аллаһ Тәала әйтә Коръән Кәримдә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة
Алланың рәхмәте менән бирелгән нәмәгә харанланган кешеләр шуны үзләренә яхшы дип уйламаһын. Юк, был уларга яман. Кызганган нәмәләре кыямәт көнендә уларга сынйыр булып уралыр. Күк менән ердең мираthына Алла гына хуҗа. Һеҙҙең ни эшләгәнде Алла белеп тора. Ул Аллаһ Тәгаләнең һүҙе. Күп кеше бит харанлана. Күп кеше бит уйлай, ошо килгән байлыҡты ул үҙ көс менән тапҡан тип, кәсеп иткән тип. Дөрөҫ әйткәндә, юҡ шул. Алай эш тормай. Аллаһ Тәгалә рәхмәте менән генә кешегә мал-мөлкәт килә. Һәм шуның өсөн Аллаһ Тәгалә закат түләүҙе тәғәйенләне. Закат түләгеҙ тип Аллаһ Тәгалә ҡуша беҙгә. Һәм ошо аятта ҡаты ғына итеп Аллаһ Тәгалә әйтә: Алланың рәхмәте менән бирелгән нәмәгә харанланған кешеләр шуны үҙҙәренә яҡшы тип уйламаһын. Был мал-мөлкәттәр уларға ҡаршы сығасаҡ. Юҡ, был уларға яман, ти Аллаһ Тәгалә. Ҡыҙғанған нәмәләре ҡиямәт көнөндә уларға сынйыр булып уралыр. Сынйыр булып уралыр. Ғазап булып уралыр. Күк менән ерҙең мираthына Алла ғына хуҗа. Ысынлыҡта ошо донъялыҡта булған бөтөн нәмә, һәр нәмә, күктәге һәм ерҙәге араһында булған бөтә нәмә Аллаһ Тәгаләнең ҡулында. Аллаһ Тәгалә ысын хуҗа ошо бөтә нәмәләргә. Һеҙҙең ни эшләгәнде Алла белеп тора. Байлыҡ бит ул ваҡытлыса кешегә килә. Байлыҡ ул кешегә ваҡытлыса килә. Кеше аңларға тейеш. Был байлыҡтың файҙаһы нәмәлә тора. Кешегә ярҙам итеүҙән тора, хөрмәтле йәмәғәт. Закат түләүҙән тора. Шуның өсөн үҙ мал-мөлкәттәребеҙҙе закат менән таҙартайыҡ. Һәм икенсе аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Аъуҙу биллаһи минәш-шәйтанир раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. Алтын, көмөш йыйып, Алла юлында сарыф итмәгәндәрҙе ғазаплы яза менән һөйөндөр. Шул алтын көмөштөң тамуҡ утында ҡыҙҙырылып, маңлайҙарына, ҡабырғаларына, һырттарына тамуға итеп баҫыла торған көнөндә. Был һеҙҙең үҙегеҙ өсөн йыйған нәмәгеҙ. Үҙегеҙ йыйғандың ғазабын үҙегеҙ татығыҙ, тигән Аллаһ Тәгалә. Үҙегеҙ йыйғандың ғазабын үҙегеҙ татығыҙ. Ысынлыҡта ла, әгәр ҙә инде кеше үҙ мал-мөлкәтенән закатын сығармаһа, кешеләргә түләмәһә, тәғәйенләнгән хаҡын бирмәһә, ошо ваҡытта ҡиямәт көндә Аллаһ Тәгалә нәмә тигән, өгөтләп, киҫәтеп нәмә иткән, ул әйткән, шул алтын көмөштөң тамуҡ утында ҡыҙҙырылып, маңлайҙарына, ҡабырғаларына, һырттарына тамға итеп баҫыла торған көнөндә, тимер менән, ҡыҙған тимер менән баҫасаҡтар. Һәм икенсе хадистә Пәйғәмбәр Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтә шундай һүҙҙәрҙе. Ҡиямәт көнөндә кем мал-мөлкәтенән закат түләмәһә, аның мал-мөлкәте ҙур бер йылан булып терелә тигән. Һәм ошо йыландың башында ҡара нөктәләр була. Һәм ошо кеше аның хужаһынан сынйыр булып урай был йылан аны. Һәм битенә тешләп әйтә: мин һинең байлығын, мин һинең алтынын, мин һинең көмөшөн, тип, хөрмәтле йәмәғәт. Ҡарағыҙ, ниндәй ҡурҡыныс хадистар, хөрмәтле йәмәғәт. Икенсе хадистә Пәйғәмбәребеҙ Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм әйтте шундай һүҙҙәрҙе. Ҡиямәт көнөндә кем үҙ алтынынан һәм
көмешеннән закат бирмәгән булһа, ошо вакытта уга аның маңлайына, аның һыртына тимер менән, кызган тимер менән басма тамга итеп куялар дигән. Һәм ошо хәл 50,000 ел буласак дигән. Кыямәт көнгә тиклем. Ошо хәл 50,000 ел ошайтып Аллаһ Тәгалә шул кешене газаплай. Аллаһтан хөкеме була. Ошонан һуң кеше яки янәткә керәсәк, яки ут азапка керәсәк. Хөрмәтле мәгәт. Әгәр дә инде кеше үз мал-мөлкәтеннән, алтын көмештән закатын түләмәһә, кыямәт көндә аны тимер тамга менән басалар. Кызган тимер тамга менән басалар. 50,000 ел ошайтып кешене газаплайлар хадис буенча. Шуның өчен хөрмәтле мәгәт, без иншалла закаттарыбызны түләйек әле. Закат нәмәнән бирелә? Закат 4 нәмәнән бирелә. Беренче ул кыйммәтле нәмәләрдән, аксанан, алтын көмештән бирелә. Икенче ул товарлардан бирелә закат. Һәм өченче ул үскән йорттагы булган үскән малдан бирелә. Һәм дүртенче ул ердән бирелә. 4. Кайһы кеше уйлай аксан менән генә дип. Юк, хөрмәтле мәгәт. Алтын көмешен булһа, аксан булһа, шуннан да түләнә. Облигациялар булһа, кыйммәтле кагызларыгыз булһа, шуннан да закат түләнә. Һәм товарлардан да закат түләнә. Һәм малдардан да закат түләнә. Һәм ерләрдән дә закат түләнә. Ул фикъһи мәсьәлә. Анда ул бик катмарлырак ул, хөрмәтле мәгәт. Аны өйрәнергә кирәк. Һәм мәсәлән, үзегез ханай белмәһегез икән, ошо закат хакын ханай белмәһегез икән, ошо вакытта галимдарга өндәшергә кирәк, укыган кешеләргә өндәшергә кирәк. Алар һезгә ошо закаттын нисабын сыгарып, нисек ошо закат сыгарыла, нисек малдан закат сыгарылганын өйрәтеп, нисек аксанан закатын сыгарыла икәнен өйрәтеп, һәм емештәрдән нисек закат сыгарыла икәнен өйрәтеп, һәм ерләрдән нисек закат сыгарыла итеп өйрәтеп, иншалла өйрәтерләр һезне, иншалла. Шуннан әмма ләкин шуны әйтергә тиешмен, ошо закатты без түләргә тиешбез. Һәм кемгә закат түләнә? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم." Allah hükmü boyunca sadakalar, zakat tik fakirlerge, hayırsizlerge, zakat yeyusularga, көңелдәрен иманга ялеп итү өчен итер. Мусафирдарга бирер өчен генә тиеш. Алла белә, ул хикмәтле. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алла хөкеме буенча, Алла карары буенча садакалар, ягъни ошо аятта закаттар тик факирләргә түләнә. Беренче көтөркем кеше ул факир. Факир кем ул? Кемдән аксаһы аны уга яшәүгә йитмәй. Мәсәлән, эштә эшләй. Өфөлә яшәп, эштә эшләй. 30 мең аламы яки 30 меңдән 15-ен фатир өчен түләй һәм 15 мең кала. Ул 3 балалы бер атай, хатыны бар, эшләмәгән, мәсәлән. Ошо вакытта 15 мең кешегә әлбәттә йитмәй. Ул факир дип санала. Дөрес әйткәндә, факирлар күп инде. Акса йитмәгән халык күп безнең илебездә. Һәм шундый факирләргә түләнә. Һәм хайырсызларга түләнә. Хайырсыз аңлайбыз инде. Кем бөтенләй дә кәсеп итә алмаган кешеләргә ошо закат түләнә. Ул икенче төркем кеше. Өченче кешегә кем ул бирелә? Закат йеюсыларга бирелә закат. Мәсәлән, ошо закат фонд менән эшләгән кешеләргә тәгаенләнгән билдәле ниләр бирелә.
хакыклары бирелә. Икенче, дүртенче кеше ул күңелләрен иманга ялып итү өчен бирелә. Мәсәлән, кеше иман һәм ислам динен кабул итәм ди. Ләкин шикләнеп тора. Шикләнә. Васырга микән юк микән? Ислам динен кабул итәргә микән юк микән? Ошо кешегә аның йөрәген ялып итер өчен, аның йөрәген әдрәк нитеп күңелен юатыр өчен закат бирелә. Һәм өченче һәм бишенче кеше ул кешене кулдарды азат итер өчен. Элек куллык нык таралган булган сактарда, мәсәлән, сахабалар арасында ла күп кул булган. Әмма ләкин моны кайһы сахабалар, бай сахабалар ошо икенче сахабаларны закат түләп азат иткәннәр. Алтынчысы ул бурыс түләр икән. Кемдән бурыстары бар? Шуларга ярдәм итү менән закат түләргә була. Ярдәм итеп аларга закатын түләргә була. Аллаһтан Алла юлында сарыф итә, кем Алла юлында йөрөй. Мәсәлән, кайһы кешеләр әйтәләр, ул шәкертләргә, мәдрәсәләргә булган шәкертләргә түләргә була. Алар эшләмәйләр, тик гыйлем менән шөгыльләнә икән кешеләргә шуларга ла закат түләргә була дип. Һәм мусафирларга ла закаты тиешле. Әгәр дә инде мусафир һәдән бер кайһы вакыт була, мусафир аксаһыз мусафир буламы, яки кайһы мусафирлардан мал-мөлкәтен тартып алалар, шуларга ла өйләренә кайтып итерлек закат түләргә була, иншалла. Менә шул кешеләргә генә закат бирелә. Һәм Алла белә, ул кеше хикмәтле дигән Аллаһ Тәгалә. Ул фаридатан мин Алла. Ул Аллаһ Тәгаләнән фарыз дигән. Аллаһ Тәгаләнән ул фарыз. Һигез төркем кешегә генә закат бирелә. Икенче кешеләргә закат бирелмәй, хөрмәтле мәгать. Кайһы кеше бар, бай кешеләр бар. Мәсәлән, алар үзләрен теге хәйрсез дип күрһәтәләр кешегә. Ә үзләре бай. Мәсәлән, шундый халык, сигән халык бар. Кайһылары, мин бүтәһеләр дип әйтмәймен. Кайһылары, дөрес әйткәндә, 2 катлы, 3 катлы коттеджларда яшәйләр. Алтын теш, алтын ниләр, юзыктар, ниләр йөртәләр, аксалары күп, иномаркала йөрөйләр, әмма ләкин тышка сыгып, хәйрсез булып утыралар. Шундый кешеләргә, хөрмәтле мәгать, закат түләнмәй. Әгәр дә кеше белһә, бұл кешенең байлыгы бар икәнен, һәм шундый кешегә Аллаһ Тәгалә закат бирергә кушмаган. Һәм хәтта Аллаһ Тәгалә шундый кешеләрне әйткән, аларны куркытып, кыямәт көндә бұл кешеләр шундый хәйрсезләр, кешеләрдән хоранып йөргән кешеләрдән йөзләре нурһыз була, нөктәле була дигән. Һәм кеше беләсәк, бұл кешеләрдән хоранып, хәйрсезләнеп йөргән дип кеше беләсәк. Шуның өчен, хөрмәтле мәгать, иншалла без закатын түләргә тиешбез. Алхамдулиллах. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Zakat ул ислам диненең өченче нигезе һәм Аллаһ Тәгалә безгә закат түләүдә фарыз иткән һәм ошо закат түләүендә күп хикмәттәр халган, серләр бар. Һәм закат түләү ул җәмгыятебезгә күп файда китерә. Һәм ул инде фақир мискиндар, мәсәлән, күп дөрес әйткәндә карахак, фақир мискиндар алар яман итеп байларга карай, теге урлап алган, кешедән тартып алган байлыктары дип кеше шайтып уйлай инде. Әгәр дә бай кешеләр закатын түләһә, ошо вакытта фақир мискиндардан дөрес әйткәндә уйлары, фикерләре үзгәрәсәк һәм халык арасында мөнәсәбәтләр үзгәрәсәк, йомшаклык иншалла киләсәк, мәрхәмәтлек, шәфкатьлек киләсәк иншалла. Алхамдулиллах. Һәм әгәр дә инде кеше закат түләһә, ошо вакытта ул үз иманын гамәл менән исбатлай. Кайһы кешеләргә ошо закат түләү бит ул кыен бирелә кайһы кешеләргә.
Сөнки аның йөрәге нык ошо ни менән бәйләнгән, байлык менән бәйләнгән. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрдә: "Таиса абду динар ва таиса абдул дирхам ва таиса абдул катифа". Акса кулы ул бик бәхетһез була дигән. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә өйрәтә, закат түләп безне тазарта, яндәребезне тәрбияләй. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллазина юнфикун амвалахум бил-лайли ван-наһари сирран ва аланiyatan фалахум аҗруһум инда раббихим ва ла хауфун алейхим ва ла һум яхзанун". Үз байлыгын төнен дә, көндез дә, белгертеп тә, белгертмәй дә сарыф иткән кешегә әҗр Раббынан. Уга куркыныс та, кайгыла юк дигән Аллаһ Тәгалә. Кем үз байлыгын төнен дә, көндез дә, ягъни яшерен рәвештә һәр вакытта буламы, яшер рәвештә буламы, асык буламы, әмма ләкин сарыф итә, ошо вакытта Аллаһ Тәгаләнән уга әҗрен әзерләй. Уга куркыныс та, кайгыла булмас дигән Аллаһ Тәгалә. Һәм закат ул кешеләрдән гөнаһларын паклай, юя. Һәм хөрмәтле мәгать күп харамлыктан безне тәрбияләй. Күп кеше бит нык харам, хөрмәтле мәгать. Хәтта шундый кешеләрдә беләм үз хатынына карата харамлык күрһәтә. Субханаллах. Закат ошо кешене өйрәтә, мәрхәмәтле, шәфкатьле, юмарт булырга өйрәтә. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга өндәшеп әйтә: "Я Мухаммад, худ мин амвалихим садақатан, тутahhiruhum ва тузаккихим биха ва салли алейхим, инна салатака саканул лахум, валлаху самиун алим". Я Мухаммад, уларның малынан закат ал. Шуның менән уларны пакларһың да акларһың. Улар өчен дуга кыл. Һинең дугаң уларга тыныслык бирә бит. Аллаһ ишетеп, белеп тора. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәргә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга кушып әйтә: "Аларның малынан закат ал". Ягъни ошо закат ул фарыз бит. Һәм ошо закат менән кеше үзен паклай һәм дә аклай. Алхамдулиллах. Һәм кеше уйлай, хәзер закат биреп, минең байлыгым кәмей дип, азый дип. Хөрмәтле мәгать, шулай түгел шул. Аллаһ Тәгалә уйламаган ерләрдән кире кайтара закатынды. Һәм закат ул бит, хөрмәтле мәгать, ул күп түгел ул. Нисаптан 2% ярым гына, елына бер тапкыр гына түләнә. Мәсәлән, һиндә 100 мең бар, 100 мең һум бар. Ошо елына 100 меңдән 2 мең ярым гына түләйһең. Ул бит күп тә түгел. Әмма ләкин ул фарыз. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрдә: "Ма нақасат садақатун мин малин". Садака уга закат та керә. Садаканан, закаттан кешенең мал-мөлкәте кәмемәй дигән. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ул хаклыкты гына әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, вәгъдә итеп: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ва ма анфактум мин шайъин фаһуа юхлифу ва хуа хайрур разиқин". Һез нидер бирһәгез, алмашына Аллаһ Тәгалә ул икенче нәмә бирер дигән. Ул иң яхшы ризыклаучы. Әгәр дә инде һез бер нәмә бирһәгез, ошо вакытта Аллаһ Тәгалә алмашына икенче нәмә бирер дигән. Ул иң яхшы ризыклаучы. Кеше уйламаһын, хәзерге заманда хәзер закатын бирһәм, түләһәм, мин хәзерге хайырсыга әйләнәм дип, хөрмәтле мәгать, алай түгел шул. Икенче хадистә, хадис күтсәлә әйтелә: "Анфиq я ibn Adam, yunfaq алейк". Я Адам балаһы, бир. Садаканы бир. Хайыр садаканы кешегә тарат бир. Yunfaq алейка. Ошо вакытта Аллаһ Тәгалә һиңә бирер дигән. Икенче хадистар бар, бик әһәмиятле, мөһим хадистар бар. "Ман адда заката малихи фақад заһаба анху шарруху". Кем закатын түләй, үз малының закатын түләй, ошо малдан яманлыгы, насарлыгы китәсәк дигән.
Зәкат менән яманлыгы, насарлыгы китә. Кем зәкат түләй, ошо малдың насарлыгы, яманлыгы китәсе. Күп замандарда, хөрмәтле җәмәгать, шулай була. Әгәр дә инде кеше зәкатын түләмәһә, үз вакытында Аллаһ Тәала ошо зәкат, ошо мал-мөлкәт аркаһында бирелмә, зәкат түләнмәгән мал-мөлкәт аркаһында төрле авыру бирә уга, төрле хәл бирә. Якындары, мәсәлән, балалары авырып китәме, үзе нитәме, субханалла, бер янгын хәле булып китәме, Аллаһ Тәала мал-мөлкәтен барыбер ала, яки яманлык менән, насарлык менән кайтарып бул кешегә. Әгәр дә инде кеше мал-мөлкәтеннән зәкатын түләһә, ошо вакытта ул ошо мал-мөлкәттән яманлыгынан имен була. Зәкат түләгән кеше үз малыннан имен була. Шуны белергә тиеш бит. Бер хадис килтерәм. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрне: кыямәт көндә, мәсәлән, кыямәт көндә кешенең зәкат түләнмәгән малдарынан, кыямәт көндә зәкат түләнмәгән малы килә. Дөяләре киләсәк ди. Хыйырлары киләсәк, харыктары киләсәк. Зур булып, мөгезле булып, һәм ошо кешене нык хөдәйҙәр, тапайҙар, һәм кыямәт көнгә кадәр тиклем, һәм ошо хөкем булгансы дигән ошо хәл буласак. Әгәр дә инде кешенең, мәсәлән, малы бар икән, дөяләре, хыйырлары, куйдары, харыктары, әгәр дә түләмәһә, кыямәт көндә ошо харыктар, ошо хыйырдар, ошо дөяләр зур тауҙай булып килә, нык мөгеҙле буласаҡтар, һәм ошо кешене һөҙәсәктәр, һәм тапаясаҡтар ҡиәмәткә, хөкөмгә булғансы, хөкөм килгәнсе. Шуның өсөн, хөрмәтле җәмәғәт, зәкәттәрҙе иншаалла түләргә кәрәк. Үҙ малының насарлығынан имен булыр өсөн, хөрмәтле җәмәғәт, иншаалла. Ошо ваҡытта Аллаһ Тәала кем зәкәт түләй, аның мал-мөлкәтенә бәрәкәтен бирә, ҡайтара, меңләп кире ҡайтара. Ә кем зәкәтен түләмәй, Аллаһ Тәала уға ҡыйынлыҡ бирә, һәм төрлө һынауҙар менән һынай. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Иннал хамдулиллахи нахмадуху ва настаъину ва настағфируh ва наъудзу биллахи мин шурури анфусина ва саййиати аъмалина. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Höykülü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytты şonday hüzәрен: "Buniyal islamu ala khamsin", İslam dini 5 nigezdən qurulğan degen, hem birisi nigezdə ol şahidlikta tora, ikinci nigezdə ol namazda, üçüncü nigezdə ol oradala, dördüncü nigezdə ol zəkatda, hem beşinci nigezdə ol haç qılуда. Eye, haç qılu məsələsi, haç qılu ғибадаты. Allah Teala haçda musulmanğa farz etken. Musulman kişi ömründə bir tapqır Allah Teala'nın yurtuna barıp haç qılıp qaytırğa teyиш. Saud Arabistanda, Ka'batullah'a barıp bir tapqır ömründə inşallah haç qılırğa teyиш. İkinci ayatlarda, ikinci hadislərdə Peyğəmbər aleyhisselam etdi: "Men istata'ta ileyhi sabila." Əgər də indi yolda buldur alhan, şu vaqtda hingə şu haç qılı ul farz degan. Həm dürüst etkəndə bizin oltaylarımız, üləsilərimiz burunda alar haçın qılğanlar. Hədir zamanda elhamdülillah Allah da bizə haç qılı məsələhin yengiləytkən. Samolyotlar var, timir atlar var, yollar var, qarablar var. Elhamdülillah dürüst etkəndə bir gündə kişi bir 6, 7, 8, 10 saatdə Saud Arabistan'a, Ka'batullah'a barıb ite Allah. Allah Teala bizə şu yer şarın yerdəgi bulğan nelərdə yengiləytdi. Elhamdülillah haç qılığın məsələhin yengiləytdi. Qarahaq elikvit haç qılğan saqta olataylarımız alar yolğa yayınıb sıqqanlar. Yartı yıl, qahilar yartı yılda barıb yetkəndər. Күп yol qaraqları bulğanlar. Күп alardan
урлагандар, ниткәндәр, дөрес әйткәндә, нык кыенлык менән хаҗларда кылгандар. Мәсәлән, шундый мен элекке борынгыларда ишеткәнем бар, хаж кылган сакта дөрес әйткәндә, теге хәзерге заманда без долларды алабыз, аксаларды алабыз да күп кенә карточкалы. Анда ярты миллион да булыр ихтимал, 1 миллион да. Һәм рәхәт итеп, рәхәтләнеп торып, пластиковый картагына тыгып хаж кылабыз. Элек борын заманда кеше юлга сыкса, ничек күпме алган байлыгын юлга йитмәй, ошо алган аксаһы юлга йитмәй, ничек әле әдәк йитенкерәмәй алган. Чөнки белгәндәр юл карактары булгандары дип. Һәм күп юл карактары алардан тартып алгандар мал-мөлкәтләрен. Һәм алар ничек хаж кылгандар? Борынгы атайларыбыз, бабаларыбыз. Алар бер зур калага инәләр дә, бер ике адна эшләйләр дә бер байга һәм сәфәрен дәвам иткәннәр. Шулай итеп, Сауд Арабстанга Кабатуллага тиклем барып иткәннәр. Яйлап кына баралар да, бер айлык бер юл гизәләр дә, алактан бер калага инеп, эшләп, акса эшләп, сәфәрен иншалла дәвам иткәннәр. Шулай итеп, кыенлыкта хаҗын кылгандар. Хәзерге заманда, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә ошо зур гыйбадәтте безгә җиңеллеген биргән. Хаж кылу ул нәмә ул? Ул комплекс. Ул ихрам кию. Ак кием кию. Ул тәлбия әйтү, тәсбихтәр әйтү. Ул Сафа һәм Мәрва араһында йөрү. Ул Кабатулланы таваф кылу, урап йөрү, Кабатулланы урап йөрү. Хаж кылу ул Гарафат тауында дуга менән тору. Һәм ул таш бәрү, сәсте кыркау. Ул харыктымы яки курбан килтерү. Бул комплекс. Хаж кылу дигән сакта ул кеше дөрес әйткәндә бер генә таваф кына кылмай, Кабатулланы урап кына. Юк, ул комплексны. Анда күп нидәр бар. Бул гыйбадәттә күп гыйбадәт нителгән, куелган. Шуның өчен хөрмәтле мәгать, хаж кылу бер яктан уга әзерлек кирәк, рухи әзерлеге кирәк. Һәм кеше хаж кылса, ул ынтылып барга тиеш. Не түгел, теге ул мәҗбүр хәлдә түгел, ынтылып барга тиеш. Әлхәмдүлилләh. Кем хаж кыла? Кемдән аксаһы юлга аксаһы булса, ошо вакытта бул кеше, мусулман кеше хаҗын кылырга тиеш. Әгәр дә инде кешенең, мусулман кешенең бурысы булмаһа, аксаһы булса, ошо вакытта уга фарыз, хаж кылу уга фарыз. Мәсәлән, кайһы вакыт күрәһең шундый кешеләрдә аксаһы бар. Бурыстарын түләп бетте. Һәм бул кеше уйлана. Яки яхшы бер яңа машина алырга микән дип, әллә хаж кылырга микән дип. Һәм бул кеше машинаһын ала. Бул кеше бәлки гөнаһлыдыр. Әгәр дә инде хаҗын кылмаһа. Мусулман кеше фурсат булса, бүтән фурсаттар килеп чыкса, һаулык ягыннан, мал-мөлкәт ягыннан, вакыт ягыннан, төрле яктардан фурсат булса, барыгыз хаҗларга, хаж кылырга барыгыз. Хаж кылган кеше ул Аллаһ Тәгаләнең кунагы. Аллаһ Тәгалә яраткан кешеһен генә кунакка сакыра. Кем машинаны хайлаһа, демәк Аллаһ Тәгаләнең кунаксылыгынан мәхрүм була, хөрмәтле мәгать. Шуның өчен иншалла Аллаһ Тәгалә фурсат биргәнсә, хаҗларыбызны кылайык, Аллаһ Тәгаләнең кунактардан булайык әле иншалла. Әлхәмдүлилләh. Һәм икенче хадисләрдә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, хаҗның каймагы яки хаҗның нигезе, хаҗның уртаһы ул Арафат дигән. Арафат торуы дигән. Хөрмәтле мәгать, мәсәлән, Курбан гаете бар.
Ураза гаете бар, Рамазан айындагы һәм Курбан гаете. Күп кеше, мусулман кеше белмәй. Ошо Курбан гаете, хажга, хаж менән бер ул. Бер байда, бер байрам. Хаж байрамы ул, хөрмәтле җәмәгать. Курбан гаете ул хаж байрамы. Шуны без беләбез. Һәм Аллаһ Тәгалә илсеһе, пәйгамбәр әйтә, хадис күтселә, Аллаһ Тәгалә хаж кылучыларга карап әйтә: "Унзуру иля хаулаи, жауни шу'атан губаран, ярджуна рахмати ва яхафуна азаби, ушхидукум я малаикати анни кад ғафарту лахум." Карагыз, буларга карагыз, хаж кылучыларга карагыз, миңа кунак булып килгәннәр. Сәстәре тупракта, кыйынлыкта, кыйыктарын гидеп килгәннәр. Минем рәхмәтемдә өмет итеп, һәм минем газабынан куркып килгәннәр. Я минем фәрештәләрем, мин һездә үз шаһид итеп алам. Шаһидлык кылыгыз. Бу кешеләрдә мин гафу иттем дип. Хаж кылган кешене Аллаһ Тәгалә гафу итә. Һәм икенче хадистә дә әйтә, хаж кылган кеше ул бәләкәй гынаһыз сабый һәм кайта ди. Бүтә булган гынаһтары кисерелә, гафу ителә. Икенче бер риваяттәрдә килтерә, кем хаж кыла, ул байлыкка бер сәбәп дигән. Ризыктан үсешенә бер сәбәп. Мәсәлән, кемдер бик эштәре килеп сыкмай. Хажын кылһа, хаж кылып кайта, эштәре Аллаһтан юлдарын асып китә, аса бул кешегә. Шуның өчен әлхәмдүлилләh хаж кылырга без тиешбез. Ул сөннәт. Һәм хаж вакытында без курбан салабыз. Ул Ибраһим алейхиссаламдан һәм Мухаммад алейхиссаламдан сөннәте. Һәм Аллаһ Тәгалә Ибраһим алейхиссаламда ошо нык кына хынаны уга әйтте, үз баланды Исмагыйльдә миңа курбан килтереп килә салаһын тине. Һәм Ибраһим алейхиссалам әзерлеген күрһәтте. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтте, һәм ошо юк ди, миңа кешенең курбаны кирәкмәй, мин ошо улымды алмаштырып бер харыкты куйды, курбанды сал дип Аллаһ Тәгалә куша Ибраһим алейхиссаламга. Шул замандан ук ошо курбан салу ул Ибраһим алейхиссалам сөннәтеннән килә ул, хөрмәтле җәмәгать. Һәм ошо курбан салу ул Аллаһ Тәгаләгә карата әзерлек күрһәтә. Без үзебезнең мал-мөлкәттән, үзебезнең ин яраткандардан һиңа Аллаһ Тәгалә бирәсәк без. Һәм бер Аллаһ Тәгалә икенче аятта әйтә: "Кул инна салати ва нусуки ва махяя ва мамати лиллаһи раббил аламин." Әйт, минем намазларым, минем нусуки, курбанлыктарым, минем тириләвем, яшәвем, гомерем, минем үлемем һиңа Аллаһ Тәгаләгә арналган дип. Аллаһтан Раббыһына, галәмдәрнең Раббыһына арналган дип. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, иншалла, кем хаж кылмай, ул Аллаһтан рәхмәтеннән мәхрум. Кем инде хажын инкар итһә, Аллаһ Тәгалә миңа кушмаган дип, фарызлыгын инкар итһә, бул кеше мусулманлыктан сыга, мусулманлыктан төшеп кала, хөрмәтле җәмәгать. Ошо хаж вакыты бит, аның вакыты бар. Хаж кылгандын вакыты бар, ул Зүлхиджә айында хаж кылына. Зүлхиджә дигән айы ул хаж айы дигән, хөрмәтле җәмәгать. Хиджә ул хаж кылу, зүл ул ияһе. Тәрҗемә ия. Хажлы булган ай. Тәрҗемә итә, хажлы булган ай. Һәм ошо айда без курбан гаетләрен үткәрәбез, байрамдар үткәрәбез, шөкер, курбанлыктарыбызны салабыз. Һәм хаж кылучылар, алар, хөрмәтле җәмәгать, хаж кылалар. Һәр беребезнең йөрәкләребездә шундый бер ният булырга тиеш. Фурсат булган сакта мин Аллаһ Тәгаләгә карата, Аллаһ Тәгаләнең йортына барып хаж кылырмын дигән шундый ният булырга тиеш. Ниятләп куйыгыз, хөрмәтле җәмәгать. Кемдә нияте булмаһа, ул ошо хажды кылмай. Кем ниятләп йөрһә, мискин, фақир, мискин булһа ла, Аллаһ Тәгалә уга хаж юлын асасак. Хаж юлын асасак. Шуның өчен ниятләгез хаж кылырга. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар.
إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Elhamdülillah, Allah Teala rahmeti menен şu İslam dininden nigezlerini tanışıp sıktık. Elhamdülillah, hem ayttık birinci nigez ol şehadet kılığı. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah dip şehadet kılığı. Hem ol şu hüd etken sakta, ol kelime şehade etken sakta biz Allah Teala menен kilişew tödüybiz. Dogovor yazışabız. Oşo kilişewden şartları, birinci şart ol namaz okuw, ikinci şart ol orada tutuw, üçüncü şart ol zakatın berew, hem dörtüncü şart ol hajyn kılıw. Elhamd musulman kişi oşo dört şartdan üterge tiyiş, tırışırga tiyiş. Oşo gıybadetler menen yaşarga, namaz menen, orada menen, zakat menen, hajy menen yaşarga, tırışırga tiyiş. Eger de indi kişi oşo bir nigezde, oşo bir inkar etha, yaki bir namazın inkar ethäme, yaki iradahan inkar ethäme, kabul etmähäme, yaki zakatın kabul etmähäme, yaki hajyn kabul etmähäme, oşo wagtda anın İslam dini yuqasyga. Şunu üçün hürmetli ämgät, oşo nileribizde İslam dininden nigezlerin biz tulahynsa gamel menen isbatlarga tejbit inşallah. Gamel menen isbatlarga tejbit. Gaýhy kişi bit aýta, imanda yürekde bolha yetdi tip. Hürmetli ämgät, yetmey. Eger de indi hinin yüreginde bolha, hin gamel kılahyň. Yüreginde bolmaha, kılmaýhyn. Allah Teala bize şu aýtyp yaratgan. Yüreginde iman bolha, namazyn okuýhyn. Yüreginde iman bolha, oradahan tutahyň. Yüreginde iman bolha, zakatyn berähyn. Yüreginde iman bolha, hajyn kılahyň. İman ul gamel. İman ul gamel menen bir tura. Eger de indi kişi gamel kılmaha, oşo wagtda anın imanı şekli. Biz aýtmaýbys bu kişi kafir tip. Bizin haqqy ýok oşo kişige kafir tip. Ämma lakin bu kişinin hali şekli hem belki Allah Teala aldında bunun kilişewi la ilahe illallahı köpden ýokka sykkandyr. Anyhy Allah Teala özi bile. Allah Teala özi hüküm etär bu kişige. Ämma lakin bu kişinin hali şekli. En mühimi Allah Teala yanında musulman bularga. Köp kişi özen min musulman tip atay, köp kişi öz ata babalar menen gururlana, benim üleselerim, burungu ulataylarım min mulla nasilden mullalar buldular tip maktanyp ala eýe. Ämma lakin anın özünün imanı ýok. İmanı ýok. Ol aýta min musulman tip, ämma lakin öz musulmanlyklaryn İslam dininin netmey, isbatlamay, gamel menen raslamay. Biz indi İslam dini ul gamel dini. Ul birisi gilim dini. Adaktan gamel dini. Gilim dini en birisi. Adaktan gamel dini. Biz öýrenebizde işleýbiz. Uqaybızda gamel kılabız. Uqaybızda gamel kılabız. Şo aýtyp almaş. Uqaw gamel menen ýaşaýbız. Musulman kişi şolay ýaşaý. Eger de indi kişi uqaha gına gamelin kılmaha, ul bile. Hem oşo bilim uga kıyamet günde karşı sığasak. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy şonda sözlerde: "El-Qur'anu lek ew aleyk." Qur'an Kerim hiňe ýakly bulasak, ýa-ki hiňe karşı bulasak degen. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Qur'an Kerim hiňe ýakly ýa-ki karşı turasak. Qasan ul karşı turasak, eger de indi kişi ukyp Qur'an Kerimde ukyp Qur'an Kerim boýunça ýaşamaha hem gamel kılmaha. Köp kişi bit hürmetli ämgät häzir zamanda institutlarga kire, uqay, kitaplar uqay, prosvещение etip, uqur üçün gene, bilir üçün gene, galim bulur üçün gene, kişiler arasında aýtynlar üçün, muna bul kişi anlay bile, ul bik nesegäli высокообразованный kişi tip, uqagan kişi tip. Ämma lakin bul gilimden faýdahy ýok. Zayan menen gene gaýta. Zayan menen gene gaýta, zarar menen gene gaýta. Şonu üçin hürmetli ämgät biz şeriat dinini öýrenirge tejbit inşallah. Hem oşo namaz okur üçün, uradahan tutur üçün, zakatyn berir üçün, hajyn kılar üçün, anın bütün tertiplerini biz öýrenirge tejbit. Bizin dinimiz gilim dini. İkisi ýaktan gamel din. İslam dini ul gamel dini. Biz
гамәл менән исбатларга тиешбез. Әгәр дә кеше динен өйрәнмәһә, үз динен өйрәнмәһә, гамәл генә кылам дип яшәһә, ошо вакытта аның гыйбадәте дөрес булмай. Күп кеше әйтә, мин намазга басам дип, һәм намазын үзенсә укый, уразаһын үзенсә тота, закатын үзенсә бирә, хаҗын үзенсә кыла. Нисек шариғатта язылмагансы, бұл гамәлдәрне кыла. Кушмаган кылыктарны кыла. Сөзки үз динен өйрәнмәне. Шундый кешенең Аллаһ Тәала динен кабул итмәй. Без иң берсе өйрәнәбез, адактан гамәл кылабыз. Шулай итеп кенә Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям безне өйрәтте. Һәм ул Аллаһ Тәгаләнең юлы. Иң берсе сүрә, кешеләргә күндерелгән сүрә, аят һәм һүз. Аллаһ Тәала әйтә Мухаммад алейһиссаламга өндәшеп, «Иқра бисми раббикаллази халақ» дигән. Юктан барлыкка китергән Раббыңның исеме менән укы дигән. Һәм иң беренче нинди без адым эшләргә тиешбез, укырга тиешбез, өйрәнергә тиешбез иншалла. Адактан ошо гамәл кылабыз иншалла. Укынык та гамәл кылдык. Укынык та гамәл кылдык. Хәзерге заманда инде хөрмәтле мәгать кеше үз динен өйрәнә ни өчен? Белер өчен, гамәл кылыр өчен түгел. Мәсәлән, сахабалар. Алар Пәйгамбәрдән Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямдан укучылар. Алар бер касан да Пәйгамбәрдән хорамагандар бер хорау белер өчен. Алар әгәр дә хорау хорахалар, гамәл кылыр өчен гыйлемдә хорагандар. Белгәс гамәл кылгандар. Белгәс сразу же тизләй гамәл кылгандар, көтмәгәндар. Шуны өчен хөрмәтле мәгать иншалла гыйлемгә ынтылырга тиешбез. Безнең динебез гыйлем дине иншалла. Ва aqulu qawli hada.